Луиза Махьян кызының туган көне безнең. Котлыйбыз сезне, Луиза. Шулай ук унөченче январь көнне безнең билгесез зат Сбербанк счетыннан 2950 сум акча урлады. Интернетта язу чыга шундый, шундый информацияне бирегез Ә дип. интернеттан сораганга ул җавап яза, әйеме? Әйе, үзенекен парольләрен бирә дә, тегендә кеше алып. Нәрсә сатып алган син? Мобиль. Юк, юк, просто так кына сообществога керер өчен генә. Сбербанк дигән сообщество бар инде. Призлар була дип инде. Льготалар була. Ну, нәрсә эшләргә соң инде моны? Неужели шул кадәр бер катта булып була инде? Елны шулай башлар. Бу безнең менә 2950 сум гына булса да, безнең авыр җинаять санала. Тяжкое преступление. Безнең кече выездлардан тыш бер пожар теркәлде. Ул җиденче январь көнне 21 дә 40 та Актаныш районы Иске Кормаш авылы Гашыйклар 14 адресы буенча хуҗасыз йорт яна дип хәбәр керә. Безнең инде бу янгын объекты 68 нче елгы, хуҗасы булмаган, электр, газ кермәгән йорт. Янгынның сәбәбе, саксыз тәмәке тарту. Күп балалы гаиләләр, сугыш ветераннары, одинокий престарелый гражданнар һәм шулай ук тәрбиядә инвалидлар булган гражданнар һәм инде аморальный образ жизни алып барган гражданнар безнең. Без моны Илназ сөйләштек бит инде ул башта. Поголовно куябыз дидек бит инде. Берсе күпме тора дигән син? Или син 250 сум. 250 сум. Без авыл башлыклары белән киңәштек моны. Поголовно куябыз, но әлбәттә беренче чиратта теге ялгыз яшәгән, исерек, авыр ниләргә куябыз. Безнең атна арасында Кәскәй авылыннан торагына сусар кереп, ул хуҗаны тешли һәм инде туры булмаган контакт белән ике кеше котыру авыруына каршы вакцинация ала. Сусар урысча ничек була ул? Куница. Безнең 25 январь көнне хуҗалыклар катнашында ярминкә үткәрү планлаштырыла. Яңа ел алдыннан үткәрелгән ярминкәдә катнашмаган хуҗалыклар төшү мәҗбүри. Нигез, Саф, Башак, Эконом, Нурбаян, Агыйдел, Таң, Чишмә агрофирмасы хуҗалыклары ит продукциясе белән үзегезнең палаткаларыгызны матур иттереп бизәп куеп, Халыкка товар сатуны оештырсагыз иде. Авыл җыеннарында һәм референдумда катнашкан халык саны 22 491 булды һәм шуларның 18 866 кешедән шушы авыл җыеннары үткәннәрдә җыен карары нигезендә Актанышта безнең референдум үтте һәм шушы референдум карары нигезендә билгеләнгән сумма җыелырга тиешле кеше саны булып тора бу. 3625 льготник булып тора, монысы да инде һәрбер җирлекнең чыгарган совет карары нигезендә. Целями микрозайма являются любые обоснованные затраты, за исключением погашения каких-либо, какой-либо задолженности. 2020 ел бик күп юбилейный даталарга бай ел бит инде. ТАССРның оешуга 100, Бөек Җиңүгә 75 һәм үзебезнең Актанышка 310 һәм район төзелүгә 90 ел һәм менә шушы чара даталар белән бәйле еллык план белән кыскача гына таныштырып үтәм. Зур вакыйгасы Президентыбызның посланиесе булды бит инде. Тыңлагансыздыр барыгыз да. Зур гына үзгәрешләр, зур гына вакыйгалар. Социаль блок буенча да, Ул вакытта дәүләт структурасы буенча да, экономика буенча да. Яңа кабинет министров бит инде, яңа премьер-министр бит инде Рәсәйнең. Шуңа күрә үзгәрешләр бары булачак, булмый калмаячак. Хәрәкәт булырга тиеш, иртәрәк тә була торгандыр. Шул күзлектән инде без дә үзебезнең эшебезне оештырырга тиеш була торганбыздыр инде. Без моны бары җиткерергә тиеш халыкка. Ә безнең очрашулар башлана бит инде. Дүшәмбедән безнең уже очрашулар башланып китә җирлекләрдә. Мин 21 Иске Кормашта, по-моему, минеке беренчесе. Һәрбер җирлектә йөреп карап чыгабыз. Әйтәм бит, социаль объектларны күрсәтегез, авыл башлыклары.